Николай Никифоров тиздән Россиядә крипторубль барлыкка килүен хәбәр итте. Майнингсыз эшләүче бу крипто берәмлек гади халыкка кайсы ягы белән кызыклы булыр? Эфирда таяну нуктасы тапшыруы. Исәнмесез. Хәерле кич, мөхтәрәм кунаклар. Алда яңгыраган фикергә карашыгызны тимәле ашада җиткерә аласыз. Кызылга басып килешмәүгезне, яшелгә басып килешүгезне, ак битарафлык, нейтралитет билгесе. Бүгенге тапшыруыбыз безнең тамашачылар өчен бераз гына теге ликбез дип әйтергә буладыр. Чөнки блокчейн, биткоиннар, криптовалюта, криптоакчалар, крипто берәмлек турында хәзер сөйләшүләр президент дәрәҗәсендә бара. Күп кенә кешеләр моны хәтта аңлап та бетермидер. Менә иң элек Ленар әфәнде аңлатып китсәгез иде. Нәрсә соң ул криптовалюта һәм нәрсә белән анашылар? Әлбәттә, бүген кызыксыну бу мәсьәлә буенча көннән-көн артып бара. Белгечләр генә түгел, инде ил башлыклары да бу мәсьәлә буенча сөйләшәләр. Кыскача алганда, без инде татарча, әле теге татар андай акча, криптоакча дигән термин кирбек бетмәгәндер, ләкин без аны үзара криптоакча дип сөйләшсәк буладыр. Чөнки бу чынлап та менә бүгенге көндә кулланылган акчаларга, әйтик, рубльләргә, долларларга, бүтәннәргә берникадәр альтернатива, яңа төрле шундый акча. Виртуаль акча дигән сүз. Виртуаль акча дигән сүз. Әлбәттә, моның ничек механизмнары чынлыкта эшләгәнен безнең менә белгечләр блокчейн механизмы да бу яңа төр инде механизм, шулай бит менә блокчейн сүзе дә моны аңлап бетергә кирәк бит. Аның асылы нидән гыйбарәт, Ранас? Аны аңлатыр өчен күз алдына китерегез бер китапны. Шул китапка сез язып барасыз барлык үзегезнең акчаларыгызны һәм кемгә күпме акча биргәннәрегезне. Мәсәлән, барлык кешедә дә шундый китап бар һәм ул язып бара барлык җибәргән акчаларын. Хәзерге вакытта без наличный акчаны кулланмасак, банкка барырга тиеш. Банк аша біз акча җибәрә алабыз бүтән кешегә, мәсәлән. Чөнки барлык кеше бер үк вакытта үзгәртә алмый үз китабын. Блокчейн, шул блокчейн челтәре барлык кешегә дә бер үк вакытта үзгәртергә мөмкинлек бирә шул китапны. Димәк, сез теләсәгез, мәсәлән, керә аласыз сайтка һәм карый аласыз кайсы кеше кемгә күпме. Бу гадиләштерү һәм куркынычсызлык ягынан да бер яктан яхшы, икенче яктан гадиләштерү кебек тә. Димәк, элекке вакытта бу бөтен информация бер блокта кайда сакланган булса, хәзер ул челтәрләр формасында төрле җирдә сакланган дөнья буенча, шулай бит. Һәм бу үзенә дә карата ниндидер гадиләштерү һәм теләсә кем үзенең шушы механизм аша ниндидер эшләр башкарырга мөмкин. Шулай бит. Ну, монда аңлар өчен бу тапшыру гына да хәтта җитмәстер дип уйлыйм. Менә крипто акчага килгәндә хәзер әйтелде инде, президент та моның турында сөйләшә башладымы. Менә Руслан, ничек уйлыйсың, без технологик яңа чорга керәбез дигән сүзме? Әллә без инде хәзер андамы, монда сәяси яктан моны ничек кабул итәргә? Ну, кереп барабыз чыннан да, чөнки ул виртуаль дөньяның бер өлеше. Мин кереп барабыз гына дип уйлыйсың. Без әле анда түгел. Анда түгел, чөнки Русия бу яктан бераз аксый. Но монда мин икенче мәсьәлә турында сөйләшер идем. Бу виртуаль, крипто бит ул виртуаль түгел, ул яшерен дигән сүз. Яшерен валюта димәк альтернатива. Әмма ләкин ул альтернатива була алмый, чын рәвештә нишләп? Чөнки һәрбер валюта, һәрбер акча ул нәрсә беләндер ныгытылган. Я алтын белән, я көмеш белән, я дәүләт абруе белән, я кеш абруе белән. А бу нәрсә белән ныгытылган, подкрепляется дип атала инде. Бер нәрсә белән дә түгел. Монда әйтергә кирәк, менә әзрәк алдынрак гадирәк аңлатыр өчен, халык өчен менә безнең нәсәң акча. Безнең бар фиат акчалары, менә ул бүгенге кәгазь, информация, һәм безнең бар крипто акча. Менә фиат акча нәрсә? Ул товар алмаштыру чарасы. Кәгазь акчалар дигән сүз. Ул бит бер нәрсә дә, анардан бер нәрсә юк. Дәүләт әгәр үзенең обязательстволарын бирмәсә икән, ул акчага, менә, например, доллар дигәндә США, рубль дигәндә Россия, ул бер нәрсә дә
тұрмай. Крипто, мында менә бу очракта инде була ничек безнең сатучы, сатып алучы һәм дәүләт. Дәүләт бирә менә шул акчаны, кәгазьне, һәм дә без бер аралашабыз, һәм без бер-беребезгә берсе товар бирә, икенчесе акча бирә. Без аның белән ул йөринешне, һәм безнең дәүләтнең обязательстволары бар. Крипто нәрсә ул? Ул дәүләтне алып куябыз без, менә кала сатучы, сатып алучы, һәм менә бу блокчейн технологиясе. Монда дәүләт кирәкме, регулировать итәргә кирәкме, күпме акча чыгарырга, күпме акча чыгармаска, инфляция юк. Һәм шуңа күрә Гафу итегез, әгәр дә ул биржа чыккан икән, әгәр дә моның турында президент сөйли икән, әгәр дә регуляция ясала икән, димәк дәүләт шуңа керә. Димәк ул гомумән альтернатива түгел. Шулай бит инде. Шуңа күрә монда ул крипто ул чыннан да яшерен. Хәзер ул яшерен түгел, шуны рәвештә. Яшерен түгел, альтернатива. Технологиясының аның иң төп фикере нәрсәдә? Аны регулировать булмый. Аны дәүләт керә алмаячак. Анда кысыла алмый, шулай Кысыла алмаячак. Ул технология беренче кереп булмый. Әгәр дәүләт анда керсә, ул блокчейн технологияның бер нинди яңалыгы булмый. Ул шул кайтабыз, артка кайтабыз. Гомумән, демәк, чыннан да яңа ниндидер технологик эра дигән сүз. Бу бөтен нәрсәне үзгәртеп кору дигән сүз бит инде. Менә хәзерге вакытта әгәр дә без крипто рубль, крипто сумнар кертергә җыйнабыз икән, бу майнингсыз эшләячәк. Менә ничек мөмкин бу хәл? Чөнки белүемчә башка ниләр алар майнинглар белән эшли, шулай бит? Әйе, гомумән технология шуңа нигезләнгән. Ләкин бу мөмкиндә теге регулирование мәсьәләсенә килгәндә, һәрбер илнең үзенең карашы бар. Шуңа күрә дөнья күләмендә бер төрле генә караш һәм аның белән бөтенесе килешенгән андай бер юк. Шуңа күрә бу индустрия менә шушы регулированиегә нигезләнеп, төрле илләрдә яңадан кызуланып барлыкка килә. Әгәр дә крипторубльгә яки криптодоллар булсын, бүтән булсын, анда инде ул хөкүмәт тарафыннан эшләнелсә, әлбәттә хөкүмәт бу процессларны берникадәр регулировать итәргә тиеш. Ничектер кулдан ычкындырмау өчен нәрсәләрдер эшләү кебек, шулай бит? Юк, анысы дөрес түгел. Ну, дөрес, монда аны ычкындыру түгел. Аны ни өчен дәүләт монда керергә тели? Чөнки дәүләтнең иң баш функциясе нинди? Салымнар җыю. Әгәр салымнарны җыю өчен урегулировать итәргә кирәк. Нәрсә ул криптовалютага тора кирәк? Ни өчен һәр дәүләттә үз фикер, ни өчен хокуклар төрле? Чөнки бер дәүләт криптовалютаны товар ди. Товар булса, ул НДС белән облагаться итәргә тиеш. Икенче дәүләттә бу электронный акча. Электронный акча булса, монда налог на прибыль булырга тиеш, НДС юк, товар юк. Обмен түгел, получается прибыль. Һәм инде менә шунда Россия бүгенге көндә карап тора. Россия бүгенге көндә карап тора Европа берлегенә. Ничек алар регулировать итәләр? Шуңа күрә менә шуны аңлар өчен, салымнарны җыер өчен беренчедән понятие криптовалютаны кертергә кирәк. Гражданский кодекска, Россия гражданский кодексына кертергә кирәк объекты гражданского гражданский кодекс объектлар статьясына кертергә кирәк. Нәрсә соң ул криптовалюта? Менә бу чыннан да хокукый нигезләре бармы соң моның? Әйтик, бүгенге көндә биткоиннар булган кешеләр дә хәзер моның турында күп сөйләшәләр, аның популярлыгы арта, бәясе үсте. Име моның турында без әле менә сөйләшербез хокукый нигезләр турында видео язмадан соң. Если вы посмотрите и зайдете на любой сайт новостной, если вы включите любую передачу новостную по телевидению, вы увидите, что криптовалюту очень бурно и очень часто обсуждают везде. Вот, поэтому есть такое новомодное слово, называется хайп. Оно означает нечто трендовое, нечто модное, нечто современное, то, что у всех на устах. Вот. Ну и, соответственно, мы решили хайпануть на теме криптовалюты и начать первыми в Татарстане принимать биткоины в качестве оплаты. Менә безнең шундый Казаныбызда шундый кафе бар, алар биткоиннар кабул итә. Хокукый нигезләр бармы соң, кануни нигезләр бармы моңа бу? Хокукый нигезләр турында. Аларга прокуратура килде инде, аларды ничегрәк предписание чыгардылар. Ни өчен? Алар шуннан да баштан биткоиннар алабыз дигәннәр. Ләкин бу шуннан да алай түгел. Алар биткоин алалар. Ул биткоин өчен акчаны чыгаралар һәм шул акчаны кассага кертәләр. Алар барыбер кассага фиатный акча кертәләр. Чөнки Россиядә бүгенге көндә биткоин средством платежа не является. Центробанк это китте үзенең ниендә Эльвирны биләнтте. Ул бүгенге көндә средства платежа түгел. Шуңа күрә беренчедән закон кертергә тиешләр, яңа закон. Һәм шунда
аның правовой природасын бирергә тиешләр биткоин. Нәрсәсең ул? Товармы, акчамы, электрон акчамы, акциямы. Шуннан соң китәчәк бөтен хокуки регулирование. МММга ошаган дөресен әйткәндә. Бу чыннан да менә бу шулай Ул бик глобаль танылган фикер. афера. Әллә бу чыннан да яңа технологик чорга аяк басу, әллә бу безнең яңадан пирамидаларга кайтумы? Ул глобаль афера, нишләп, чөнки ул виртуаль, ул юк дигән сүз. Чын рәвештә. Нишләп? Менә мәсәлән, борынгы заманда я күн биргәннәр, шулаймы? Я алтын биргәннәрме? Мин сезгә бер тарихтан бер генә факт китерәм. Мәсәлән, Карфагенны барыгыз да беләсез бит инде, әйме? Зур империя булган. Алар Рим белән сугышканнар. Әмма Карфагенның армиясе ул килмешәк булган. Аларга акча түләгәннәр. Сугышалар, акчалары бетә, алтыннары бетә, чөнки сату, эшмәкәрлек бетә бара. Һәм аларга күннән ясалган банкнот бирә башлыйлар. Банкнот. Булар монарга каршы чыгып, армия сугыштан баш тарталар. Чөнки ул профанация. Менә бу да профанация нишләп? Чөнки ул юктан товар җитештерү. Әгәр дә мәсәлән, әйтәләр имеш, аның ныгу принципы подкреплен нәрсә белән, ут белән. Менә ут җитештерәләр имеш. Тегендә монда, әгәр дә ут булмаса, әгәр дә бөтенесе электричество сүнсә нишлисез? Газ бетсә, алай дип без кул, алай дип утырабыз инде, без 21 гасырда яшибез, Руслан. Нәрсә әйтәсе килә? Менә күп чиракны хәзер кулланалар шушы крипто акчага альтернатива дигән. Ул альтернатива нишләп бөтенесен дә башларын авырттыра? Чөнки нәрсәне регуляштырып булмый. Ул димәк үзеннән үзе барлыкка килә һәм шулай дәвам итә. Менә без аңлара тиеш, бүгенге көндә без кулланган акча бит ул бер нәрсә белән дә нигезләнмәгән. Менә нишләп бүген шул абруе белән нигезләнгән. Ул мыльный пузырьдан ярак китмәгән, кызганычка каршы. Чөнки бер нәрсә дә алтынга бәйләнмәгән. Менә сез акчаны аласыз, анда беләсез нәрсә дип язылган? Обязательство государства или центрального банка. Димәк, менә дәүләт, я аның үзәк банкы монарга җавап бирә. Җаваплылык ала. Сезнең менә примерыгызга кайтачак, әгәр дә инде дәүләтнең менә әтик Россиядәге бүтән дәүләтнең диек, аның акчасы бар ди үзенең, акча чыгарган ди, үзенең обязательствоны белә. Дәүләтнең проблемалары килеп чыкты ди, дәүләт бетә бара, тарала бара. Һәм дә ул акчаның саны да юк бит инде, арта бара бит. Шуңа күрә менә шунда Ленар әфәнденең сүзләренә әйткәндә, шуннан да бүгенге финансовый система, ул шуннан да шундый ук системада төзелгән. Тик анда бүгенге көндә технологиялар кайсы бар, алар артта калган. Менә бу блокчейн технологиясе, ул яңа. Ул яңа технология һәм инде без моңа әзер генә түгелдер, кабул итәргә әйләнә. Ул бүгенге көндә ул бар инде. Аның өчен менә әйтеп китик, без бит Россиядә хәзер генә сөйләшә башладыган турында. Кушма штатларда 2013 елда инде регуляция башланды. Анда һәр штатта үзенчә карыйлар, законодательство бар. Японияны карыйк, бүтән ниләрне карыйк. Аларда Япониядә биржалар официальный бар. Кушма штатларында, Алабама штатында, анда акча да түләп була. Менә сотрудник синең эшли, сиңа криптовалюта белән түләргә тиеш акча. Син ардан налогны, менә анда признан ул электронный акча буларак признавать кенә криптовалюта, һәм син налогны түлисең шул криптовалютадан каралып фиатный акча белән, тик сотрудникка син криптовалюта белән түлисең. Һәм ул киләчәк, ул узак бармы ул шулай фиатный акчаны да монда кертеп җибәргә? Бу бит фиатный акча бөтенләй юкка чыгарга мөмкин моннан соң. Шулай бит. Әгәр дәген шушы без яңа чорга керәбез икән, монда әлбәттә әйтергә кирәк, бар бит шундый канун нигезләр моңа юк. Бер илдә дә әлегә юк. Шулай бит, законнар кабул ителмәгән бүгенге көндә, шулаймы? Менә сезнең методик әсбаптан нәрсәләр турында язылган соң? Без каян ала алабыз әлеге методик әсбапны? Бу методик кулланма барлык иң төп, иң мөһим блокчейн һәм криптовалюталар белән бәйләнгән төшенчәләрне аңлату, шулаймы? Белемнәрне җыйган. Шул вакытта анда хукукый регулирование да бар. Барлык иң без уйлаганча кирәк әйберләр җыелганында. Каян алып була? Бәлки үзебезнең сайтыбызда без аны чыгарып куербыз һәм теләгән кеше кереп. Сезнең сайт ничек дип аталасың, сезнең сайт?
B-Club. Менә монда блокчейн механизмында барлыкка килгән бүген 1000-нән артык криптовалюта бар. Иң танылган әлбәттә биткоин, хәзер моны дәүләт дәрәҗәсендә сөйләшүләр булгач, моның һаман бәясе дә үсә, популярлыгы да арта, әмма мондый коиннар бик күп бит, башка төрләре дә бар. Һәм безнең Татарстаныбызда да эшләүчеләр моның өстендә бар. Әйдәгез әле видеоязма карыйк, аннан дәвам итәрбез. Цифровая экономика – это все-таки уже настоящее, а не будущее. И все проекты, которые были, есть и будут созданы в дальнейшем процессе, они хорошо будут ложиться именно в цифровую экономику. Можно сказать, стартап в цифровой экономике. И закрывает этот проект непосредственно отрасль сельского хозяйства. Мы на основании нашей платформы создаем экосистему, соединяем всех участников, фермеров, потребителей, переработчиков, логистов, продавцов на одной платформе и даем возможность меньше платить за посреднические услуги и так далее и тому подобное. Также в аграриуме есть биржа продуктовых токенов. Тагын бер төр яңа төр агрокоиннар. Моны инде безнең Татарстаныбызда хәзер эшли башлады. Әйтеп китәргә кирәк. Менә блокчейн дигәндә бар безнең ICO дигән бер, ул IPO-ның альтернативасы. IPO нәрсә? Ул урегулированный бүгенге көндә законлы рәвештә выход компании на биржу. ICO бүгенге көндә менә шул блокчейн нинде краудфандинг технологиясе белән үзеңнең проектыңны аласың, үзеңнең токеныңны чыгарасың һәм кешеләрдән, инвесторлардан акча җыясың. Мин бу проектны 1-2 елдан соң ясыйм диясың, шуны җыясың. Шуннан да бу өлкәдә менә 1000 дидегез, 1000 токен бар. Ул 100%-ның 90% алар нәмәшә кисеп алып бәргә була. Чөнки анда шуннан да мошенниклар бар, алдаучылар бар, аларның алур технологиялары эшләмәскә мөмкин. Менә 10%. Менә шу 10%-ның менә 10%-ның гизлә ясасак 5% гына чыгарга мөмкин. Менә блокчейн, алар бөтенесе бер принципка нигезләнеп эшләнгәнме? Юк. Бүгенге көндә безнең технологиялар нинди бар? Менә блокчейн технологиясе бар. Ул менә биткоин дигәрәк, дәме? Уларның бер платформада ул. Бар безнең Ethereum, безнең Виталик Бутерин дигән урыс малае, ул Канадада үскән, һәм ул аның смарт Әле контракт. безгә дә килеп китте күптән түгел. Блокчейн новый нефть технология дигән конференция булды, анда выступать итте. Һәм дә ул бүтән площадка, бүтән платформа, ул смарт контракты. То есть юристларны юк итү площадкасы ул. Әгәр дә бүгенге көндә безнең юристлар кирәк, договор ясарга. Анда алар кирәкми. Waves бар, урыс Россиядә безнең урыс разработчиклар ясаган площадка, күбалар площадка. Һәм аларның основасында яңа токеннар чыгаралар. Шул Ethereum өстендә. Һәм инде менә монда әйтергә кирәк, шуннан да менә әйтеп китте хайп дигән безнең бер видеода әйтеп китте хайп. Шуннан да шулай бара. Бүген күбесе бизнеслар үзенең шул биткоин, шул криптовалютага күчереп, үзенең токенын чыгарып, акча җыярга телиләр. Һәм инде менә монда шуннан да проблемасы бар. Менә монда проблема ни өчен? Халык өчен. Чөнки алар халыкка чыгалар да әйтәләр. Без бүген акча җыябыз, иртәгә сез баясыз. Бу бит биткоинның Бу будущее. инде МММны хәтерләткән кебек. Шулай бит. Әйтәсе килә, менә бөтен крипто акча дигән әйбер, әле ул биткоин түгел. Шунлыкта бөтен менә бу мәгълүмат ул биткоин буенча. Биткоин бездән 5-6 тапкырга елына үсте. Бүтән акча, бүтән валюталар түгел, шул крипто акчалар түгел. Шуңа күрә нишләп аның бәясе үсә? Чөнки ул шикләнгән күләмдә генә. Аны алырга теләүчеләрнең саны көннән-көн артып бара. Шуңа күрә теге Нишен нәкъ менә шуны алалар? Аның бит кем уйлап чыгарган да, хәтта асылда элек белүчеләр юк. Каян уйлап чыгарганнар аны? Барлык әйбер идарә ителә. Мәсәлән, моңа нишләп масса мәгълүмат чаралары тарафыннан игътибар зур. Димәк, ниндидер сговор бар. Чөнки әгәр дә Америка Кушма Штатлары монарга рөхсәт бирә икән, аларда бит бөтенсен ФРС идарә итә. Шулай бит инде. ФРСка ул альтернативамы юкмы? Әгәр дә чын рәвештә альтернатива булса, димәк алар анарга чик куялар иде. Әгәр дә альтернатива булмаса, әгәр дә алар бер сговорда булса, димәк анарга рөхсәт бирелә һәм яшел юл һәм Америкада яшел юл бирелде чыннан да. Димәк монда уйланырга кирәк. Әгәр дә барысы да ямле, барысы да матур һәм чиста, димәк монда ниндидер аның сыры бар.
Безнең вакытыбыз кызганыч инде тамам, менә безгә ниндер таяну ноктасы табырга кирәк. Менә шушы криптовалюта, криптоакчаларның, крипторубль, криптосум дип без инде шуларның киләчәге булуда һәм кулланылуда нәрсә таяну ноктасы булырга тиеш. Иң ике төп кагыйдә бар. Әйтеп китәсем килә, менә халык өчен дә безнең бүген халыкка карата, әгәр сез ишетәсез биткоин мен нәрсә булса, ике төп кагыйдә. Беренчесе, әгәр аңламыйсыз икән аны, акчагызны тотмагыз анда. Баштан аңлагыз. Нәрсә ул биткоин, нәрсә ул блокчейн, нәрсә ул ICO, нәрсә ул майнинг. Беренчесе. Икенчесе кагыйдә, икенчесе кагыйдә. Күпме акчагызны югалтырга әзер, шул ук акчаны гына тыгыгыз. Әгәр дә инде фатирларны сатып, машиналарны сатып дигән була, алай эшләмәгез. Менә күпме әзерсез югалтырга бүгенге көндә. Шулай тыгырга мөмкин акчаны. Моңа чыннан да бүгенге тапшырыбыздан бу сүзләрдән дә күбрәк өстәп булмыйдадыр. Ә без сезнең белән сау булашабыз, исән-имин булыгыз.